Hürmetli televizor qarawçılar, bu minutlarda biz jırlı bulak tapşırıwan başlap jiberip, zəngər ekranlar yana yakınraq Sahabiyev Söwben Ramazan ulan çaqırabız. Boylar sabasında ömür geçirüşü Sahabiyev Söwben Ramazan ulana 29 oktyabr günü 65 yaş tuldu deb başlanıp kite әлеге təbriklәү хаты. Qadirli biz, seni şuşa юбилейің bilen ihlas көңелдән кайнар котлыйбыз. Сиңа сәламәтлекнең иң ныгын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң ылысын юллыйбыз. Без сине намуслы, гадел, тырыш, кыю, хезмәт сөючән һәм кешеләргә ярдәмчел булуың өчен яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Синең гомер юлың якты илге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Син бөтен гомереңне, көчеңне авыл хуҗалыгы өлкәсенә багышладың. Гомер буе икмәк үскән басулардан трактор, КАМАЗ рулен тотып, күпме юллар урагансыңдыр, борчылган, сөенгән көннәреңдә булгандыр. Әмма шушы хезмәтеңә тугры калып, хезмәттәшләреңнең ихтирамын казанып яшәдең, безнең горурлыгыбыз булдың. Кадерлем Сөвбән, без синең белән 3 бала тәрбияләп үстердек, аныклар сөябез. Ходай Тәгалә безгә, безнең гаиләгә иминлек, бәхет, шатлык бирсен. Бар булганына сөенеп, кадеребезне белеп яшик. Хисләр ташы йөрәк түреннән, саф теләкләр булып түгелә. Сине бүген туган көнең белән тәбрик итәбез чын күңелдән. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, шитләп үтсен сагыш, борчулар, ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Кадерле без, шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларыңда, тормыш юлларың иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтсен. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, ихтибарын, ихтирамын тыеп, безнең шатлыкларга сөенеп, хәерле, тыныч тормышта бер-беребезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тыеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сиңа. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Зәләфрүз, улларың Айнур, Илнур, Илдар, киленнәрең Алсу, Лилия, оныкларың Азалия, Аида, Камил, Камалия һәм Ленур диеп нокта куелган. Хөрмәтле Сөвбән абый, без дә сезне чын күңелдән юбилейгыз белән котлыйбыз һәм сезнең хөрмәткә иң матур җырны яңгыратабыз. Yazlar, yaylar, küzüler, kışlar, mizgiller kedekkine, uzalarda kiteler şul, diyeri berbersine. Elgine kirgen idik, şav şeşekli yazlarda, şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elgine kirgen idik, şav şeşekli yazlarda, şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Öldürdüler almalarım, koyula salkın jirige, tutup alasılar kile, irterek diye. Elgine kirgen idik, şav şeşekli yazlarla, şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Elgine kirgen idik, şav şeşekli yazlarla, şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Alfred Gençevetip Alşayski, Tataristan'ın at kızının artisti.
yaş yigitimiz, talantlı yaklaşımız İlfat Şayıkov, Marat Şayxetdinov, Arsen Karimov. Tegereşken almalarga Gübelektey kar yawa Eyganirim nişleven bu Aşıgasın paylarga Eligine kirgen idik Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eylendiler almağa Eligine kirgen idim Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eylendiler almağa Şulşa şeklir koyarada Eylendiler almağa Hürmetli televizor караучылар, siz Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын карыйсыз. Һәм чираттагы котлау хатын без Гүзәлия, Ринат Галиәхмәтовлар хөрмәтенә яңгыратабыз. 4 һәм 5 ноябрь көннәрендә Иштуган авылында яшәүче Ринат һәм Гүзәлия Галиәхмәтовларның көмеш туйлары. Аларның бергә гаилә корып яши башлаганнарына 25 ел. Кадерле балаларым, Сезне чын күңелебездән көмеш туйыгыз белән котлыйбыз. Көмеш туй еллар сынавына бирешмәгән олы мәхәббәтнең чагылышы ул. 25 ел дәвамында иңгә иң куеп, бергә яшәү өчен кешеләргә күпме сабырлык, түземлек, акыл, өмет, ышаныч кирәк. Сез бер-берегезгә таяныч, тормышка гашыйк булып, шатланып гомер итә беләсез. Үрнәк булырдай балалар тәрбияләдегез. Тормышның нинди генә авырлыклары булмасын, бирешмәдегез, сынмадыгыз, сыгылмадыгыз, намуслы хезмәт юлы үттегез. Алдагы көнегездә шатлыклардан, якты, аяз көннәрдән генә торсын. Сезгә ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә иминлеге, бәхет, куанычлар телибез. Бер-берегезгә булган җылы хисләрегез олыгайган көннәрегездә дә югалмасын. Алга табада пар канатларыгыз кайырылмасын. Балалар игелеген күреп, үз кулларыгыз белән төзегән матур тормышта, якыннарыгызның кадер-хөрмәтенә төренеп, бәрәкәтле узын гомер кичерсәгез иде. Кадерле улым һәм кызым, якын итеп кызым дип дәшәм. Чыннан да син миңа кызым шикелле якын, кадерле. Минем өчен һәр вакыт яхшы мөгамәләдә булдың. Һәр вакыт миңа хөрмәт күрсәтеп, кайчан гына кунакка килсәм дә, якты йөз белән каршы аласың. Үзегезгә дә балаларыгызның игелеген күреп, һәр чак кадер-хөрмәттә яшәргә язсын иде. Җирдә яшәү сынау бит ул диләр. Авырлыкны бергә җиңдегез. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, көмеш туйыгызга җиттегез. Ходай биргән улы бүләк бит ул. Тигезлектә гомер итүләр, язмыш салган урау юллардан иңне иңгә терәп үтүләр. Тормыш йөген бергәләшеп тарту, ямьләндерә яшәү мәгънәсен, шатлыклар да, әрнеп елаулар да бергә кичерелгән һәммәсе. Кем сокланмас сезгә карап бүген, Субханаллах, күзләр тимәсен, Ходай сезгә үзе ярдәм иткән, сайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп еллар тигезлектә матур парлар булып яшәгез. Сәламәтлек ныклы юлдаш булсын, балкып торсын тормыш чәчкәгез. Насип булсын бала, оныкларның игелеген сезгә күрергә. Һәм безгә дә Ходай язса иде, алтын туйыгызга килергә. Иң изге теләкләр белән әниегез Нина, балаларыгыз, оныгыгыз, кодагыйларыгыз дип нокта куела. Әлеге тәбрикләү сүзләренә без дә чын күңелдән кушылабыз. Бәйрәмегез котлы, мөбарәк булсын. Тигезлектә, мәхәббәттә, саулык белән гомер итегез. Шаян буранга, син минем койныма йылыштың урамда, җилләргә әйләнеп
Quyoshqa o'xshatdim davulga Sog'nudan chiqarda yoshqindi yuragim Men seni baxtning o'zini tingladim Tingladim men seni eng жылы yomg'irga Tingladim quyoshqa o'xshatdim davulga Sog'nudan chiqarda yoshqindi yuragim Men seni baxtning o'zini tingladim Tingladim men seni yozlarının nazına Sabır et gitmesin qalali ozg'ina Şeylerinin jılısı ko'ngilni qo'zg'atdi Ishlari sen bo'lib tibratib yo'qotdi Tingladim men seni eng жылы yomg'irga Tingladim quyoshqa o'xshatdim davulga Sog'nudan chiqarda yoshqindi yuragim Men seni baxtning o'zini tingladim Tingladim men seni eng жылы yomg'irga Tingladim quyoshqa o'xshatdim davulga Sog'nudan chiqarda yoshqindi yuragim Men seni baxtning o'zini tingladim Tingladim men seni eng жылы yomg'irga Tingladim quyoshqa o'xshatdim davulga Sog'nudan chiqarda yoshqindi yuragim Men seni baxtning o'zini tingladim Tingladim men seni eng жылы yomg'irga Tingladim quyoshqa o'xshatdim davulga Sog'nudan chiqarda yoshqindi yuragim Men seni baxtning o'zini tingladim Sog'nudan chiqarda yoshqindi yuragim Men seni baxtning o'zini tingladim Men seni baxtning o'zini tingladim Hürmetli televizor караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Бәйрәмнәр котлы, мөбарәк булсын.